Шырдаклы районы Поповка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Кадырмятов Камил Абдулла улы бүген 7 март көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап аңа җылы теләкләрен тормыш иптәше Рейхана, яраткан уллары Фәрит, Ренат, Рафаэль, киленнәре Флюра, Альбина, Наташа, оныклары Тимур, Регина, тормыш иптәше Ирек, Руслан, Илдар, оныкчалары Кәрим һәм Зарина Бибиковлар җиткерергә ашыгалар. Вакыт. Күпме генә аны туктатырга, агышына күпме генә аяк чалырга тырышсаң да ул үзенекен итә. Тыныч кына аккан агым судай күз ачып йомганчы гомер күзләренә илтеп җиткерә. Сүзебез бу тормышта чын ир-ат исемен күтәреп чыга алган, яраткан җан юлдашым, газизәткәебез, сөекле бабакаебыз турында булыр. 1953 елның 7 мартында Ульяновск өлкәсе Барыш районы Иске Тимошкино авылында гаиләдә 3нче бала булып якты дөньяга аваз салган. Гомер буе туган җирне сөеп, яратып, туган авылым дип җан атып, янып, көйеп, шул җирдән намуслы хезмәт итеп яшәүче кешеләрнең берсе ул. Механизатор һөнәрен үзләштереп, инде 15 яшеннән колхозда комбайнер, тракторист, механизатор буларак хезмәт сөрә. Эш дәверендә үзен хезмәт сөючән, намуслы, тырыш белгеч итеп таныта. Колхоз рәисенең авылдашларының ышанычын аклау өчен күңел биреп эшли. Гаиләдә дә ул бик сабыр, акыллы, тырыш, уңган, чын башлык булды. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балабызны, лачындай улларыбызны үстереп, бар тырышлыгыбызны куеп, олы тормыш юлына бастырдык. Бүгенге көндә инде без оныклар гына түгел, оныкчалар күрү бәхетенә дә ирешкән кешеләр. Бабалары янәшәсендә яратып уйныйлар, еш кына аның белән бергә балык тотарга да баралар. Кадерле тормыш иптәшем, чын күңелдән бүгенге матур юбилеең белән котлап, иң изге теләкләремне юллыйм. Хак Тәгалә биргән гомерләрне икәү бергә, тигез килеш, парлы канат кагып үтик. Рәхмәт җаным, тормышымда бар булып, сөю хисе бүләк иткәнең өчен. Янып торган йолдыз да атыла кинәт күктә. Йолдыз кебек атылсаң да, эзләрең кала җирдә. Бушка үтмәде гомер, күктән бәхет көтмәдең, юк бар хисләргә бирелеп туры юлдан төшмәдең. Әтиебезнең эшчән куллары белән авылыбыз кырларында күпме иген игелгәндә, күпме ашлык чәчелгән. Ул бар гомерен тракторист, комбайнчы булып эшләде. Безнең әти дөньядагы хәлләр белән кызыксынып тора, якыннарының кайгыртуын, игътибарын тоеп яши. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән 70 яшь тулган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күл йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Ходай насыйп итсен сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә. Балаларыңның, оныкларыңның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын. И Раббым, рәхмәт, бүген дә әти диеп шатланып, юбилеең белән котлый әле. Олы йөрәк китсен җанланып. Әти, әткәй, әтиебез безнең, әйтеп туя алмыйм ул сүзне. Без бәхетле әти-әни белән туган нигез көтә бит безне. 3 улыңа булдың, яхшы әти, барыбызны йомшак назладың. Хатыныңа сөекле ир булдың, дәү әти ди бүген оныкларың. Диңгез кебек иген басуларда дистә еллар урак ургансың. Туган ягың, газиз халкың өчен зур хөрмәткә лаек булгансың. Әй син картлык, бераз сабыр итче, сәламәтлек телик әтигә, тигезлектә, сәламәтлек белән шатланышып яшик гел бергә. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, яхшылыгың кайтсын үзеңә, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Камил Абдуллович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын, алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз.
елмая, неге бұлай сірлі дүния, құяш күлі үрдейсіне мені. Қышлар сайрый, мақтылар армы тоңмы, жерге бүгін туған кішіні. Әр жыр бүгін сиңа бағышлансын, әр бір тілек сиңа яңғырасын. Гүл шешеклер мақтур бүлек болсын, бүтін дүния көріп сұқлансын. Туған күнің білән сине, туған күнің білән сине. Бүтін дуслар һәм туғандар, иңізге тілеклер тіләсінер. Туған күнің білән сине, туған күнің білән сине. Тұрмышың бәхеткә күмелсін, тұрмышың менә деген болсын. Бәйрәмеңдә ұшып-ұшып бигәл